снежинки, рыбки золоченые, а тумки веселые, набросаем мишуру, продолжаем мы игру. Мы повесим шарики, а потом фонарики, а потом еще дождики. Не забудем про снежинки, рыбки золоченые, а тумки веселые, набросаем мишуру, продолжаем мы игру. Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгы тарафыннан махсус хәрби операциядә катнашучы батыр йөрәкле ватанпәрвәрләр, илебезнең азатлыгы өчен хезмәт итүче әтиләребезнең газиз балаларына яңа ел бүләкләре өләшеп, аларның күңелләренә бәйрәм рухы өстәү. Шулай ук Сабан муниципаль районы башлыгы тарафыннан да әлеге балалар өчен бүләкләр әзерләнде. Аның тарафыннан да әлеге төр категориягә караган балалар өчен һәрдаим кайгырту һәм ярдәм чаралары күрсәтелә. Безнең бүгенге тантаналы чарада Сабан муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннаханов һәм Россия Федерациясе Федераль җыены Дәүләт Думасы депутаты Вольфсон Илья Святославович та катнаша. Тәбрикләү өчен сүзне район башлыгы Рәис Нургали улы Миннахановка бирәбез. Рәхим итегез. Hayırlı günler. Endi hayırlı olsun kelajakda da. Birinchidan bizning mana bu bolalarimiz, ularning akilari bo'lganda bizim mana shunday yaxshi turmushda yashashni ta'min etuvchilar. Ularga shin ko'ngildan birinchidan ison-sog' bo'larga, ison-sog' imin aylanib qaytarga. Endi hurmatli yurtdoshlari, sizga sabrlik, hem endi mana sizning yonidagi bolalarni bugungi kunda tarbiyalab, hem kundalik turmush olib boruv, ol bek yengil tugul. Endi bizning davlatimiz yonidan da bizning yondan da nesa ishga olamiz, ko'pmedir ishlarga tirishamiz. Men har vaqt aytib kelgan ul bek oz, ani birinchilikda yonidagi irodni olishtirib bo'lmay. O'sha bo'lsa da sizga sabrlik, isonlik, sog'lik bo'lgan egilgan ko'rgaysiz. Endi hurmatli bolalarimiz kelajakda da o'zlarining ota-onalari bilan turmush o'tirga yashsin edi. Endi bugundagi bu majlis u bizning bolalarimizni prezident o'zimizning rais respublikaning endi olarak bolalar bilan birga uchrashuv uzdirildi. Ham endi bilay kerak bolalar bilan o'zimizning rayonimizda anim bo'lagan, ham endi buyuk balakay bolalarni o'zimizning rayonimizdan ham endi birozgina o'zaro matur etib yangi yil bayramini uzdirib olirga deb chaqirildi. Biz rahmat sizga keluvingiz uchun, ham endi birga kelishibda matur etib turmush o'tirgansiz. Yangi yilda nendek xiyollarimiz bor, butun turmush qarshisi. Birga matur etib yasharmiz. Rahmat sizga. Bek rahmat sizga.
Слово предоставляется депутату Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации Илье Святославовичу Вольфсону. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые родители, дорогие детки. Поздравляю всех вас с наступающим Новым годом. Новый год — это время чудес, у нас всех ассоциируется с чудесами, мечтами. И я уверен, что главное всех здесь мечтает, чтобы побыстрее все собрались в теплом семейном кругу за столом. И я уверен, что в скором времени, дай Бог, все это случится. Поздравляю вас, желаю вам крепкого здоровья, улыбок, теплоты в сердце, в голове, чтобы праздники прошли у вас хорошо, с друзьями. С наступающим Новым годом, будьте здоровы и счастливы. С наступающим. Яңа ел бәйрәме шулай бит балалар. Сез карагыз әле безнең чыршыбызга. Нинди гүзәл, нинди матур шулай бит. Балалар, әйдәгез бергәләшеп, чыршы тирәли үзебезнең матур җырларыбызны җырлыйбыз. Әйдәгез минем янга чыгыгыз әле барыгыз да. Зур матур түгәрәк ясыйбыз. Һәм бик матур җыр җырлыйбыз шулай бит. Oh!